Бер, ике, өч, дүрт, биш. Бәрәкәт, бер, бер. Җәмәгать ишетелә микән? Ишетеләме, юкмы? Бер, ике, өч, дүрт. Һай, ярыйсымы? Ишетеләме? Ага, ага. Так. Ютуб канча акча җыйдың инде? Ютуб канча акча җыйдың? 15 мең була. Молодец. Молодец. Торырга кирәк әле. Болай сиздерәме соң? Сизелә. 90% мусор инде. Карамыйлар. Bismillahirrahmanirrahim cemaat. Saat bir turdu. Başlarga bizga vaqt endi. Biz her vaqt tag'icha her yılını niçin başlayan bu yılda şulay devam etamiz. Duadan başlıyoruz cemaat. Tahir isimli efendimiz bundan iken dua kılıcı. Tahir! Tahir! Cemaat Tahir yok. Ayrat, ayrat. Rakam etmiyor, rakam etmiyor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه Muhterem cemaat, kardeşler, milletdeşler, apalar, abiler, күңелендә иманы булган, милли рухи булган кардәшләребез, барыгызга да Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Татар халкына, республикабызга, киләчәгебезгә Аллаһ Тәгалә хәерле киләчәкләр насыйп әйләсен. Иманда, исламда булып, үз җирләребездә үзебез хуҗа булып, үзенең шәригате белән киләчәктә яшәргә насыйп әйләсен. Монда килгән кешеләрдән Аллаһ Тәгалә риза булсын, чөнки без беләбез, үзенең үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дигән Әхмәт Хәди Махтуби хәзрәтләре. Шуңа күрә инде без тарихыбызны онытмыйбыз. Безнең бөек тарихыбызны онытырга хакыбыз да юк һәм без аны һәр вакыт истә тотабыз һәм һәр вакыт дога кылабыз. Шул элеккеге вакыттагы кардәшләребез өчен һәм киләчәгебез өчен мусульман кешеләр бөтен кеше дога кылырга тиеш. Бүген дәген искә алып, шушы Казанны алганда шәһид киткән әби бабайларыбызның рухларына рухлары шат булса иде дип, җәннәттә булсалар, хәерле киләчәк булса дип дога кылырбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رب الله, синең ризалыгың өчен бүген монда җыелдык. Тарихыбызны, мәрхүмнәребезне, шәһидләребезне, элек булган дәүләт, олуг дәүләттә яшәгән ханнарны, халкыбызны, милләтебезне искә алып, аларның шушы 1552 елда дәүләте өчен, милләте, дине өчен, киләчәге өчен шәһид киткән бабайларга, бабайлар өчен дога кылып, я Раббым, үзеңнән сорарга җыелдык, я Алла Раббил Галәмин. Шушы сугышта шәһид булган барлык әби бабайларыбызның, барлык имамнарның, башлыкларның, әмирләрнең, шәһидләрнең, мөҗаһидләрнең барчаларын рухларын саф кыл. Аларның каберләрен киң кыл, урыннарын җәннәтләрдә кыл, дәрәҗәләрен олуг кыл, Фирдәүс җәннәтләрен аларга насыйп әйлә. Я Раббыбыз Аллаһ, без аларны хәтерлибез. Без тарихыбызны хәтерлибез, узганыбызны беләбез. Киләчәгебез өчен синнән сорыйбыз. Киләчәктә безгә хәерле тормыш, бөек милләт, бөек өммәт булырга насыйп ит. Дәүләтләребез, я Раббыбыз Аллаһ, матур булып, әмирләребез яхшы, иманлы, тәүфиклы булып, хуҗа булып, үз җиребездә үзеңнең кушканнарыңны үтәп, тыелганнардан тыелып безгә яшәргә насыйп һәм мияссәр кыл. Милләтебезне, я Раббыбыз Аллаһ, ислам дине тирәсендә берләштер, я Раббыбыз Аллаһ, иманга, исламга кайтар, я Алла Раббил Галәмин. Рәхмәтеңнән ташлама, безгә хәерле җитәкчеләр насыйп әйлә. Үзеңнән куркучы, үзеңнең, я Раббым Аллаһ, үзеңә генә гыйбадәт кылып халкыбыз, милләтебез, динебез өчен тырышучы безгә җитәкчеләрне насыйп әйлә. Монда килгән кешеләрдән разый бул, Раббым. Оныкларыбыз, балаларыбыз, киләчәк тормышты, киләчәк, я Раббыбыз Аллаһ, халыкларыбыз инде үз җирләрендә үзләре булып, хуҗа булып яшәргә аларга насыйп әйлә. Раббана игъфир ли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кыйна азабан нар би рахматика я архамар рахимин. Амин, амин, амин. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар! Аллаһу акбар! Азатлык! Һәр җәмәгать, һәр җәмәгать, ага. Тагы бер мәртәбә әйтик әле. Азатлык! Азатлык! Түбән Камалылар бар. Kutlu bulur. Milletimiz için, hürriyetimiz için küreşken şehitlerimizin iske alu. Gayet İshaki, Gali Alkış, Hacı Atlasi, Marat Mulukov, Reşit Cakfarov, Ahmet Reşit Ulutimir, Vafira Gizzatulina, Reşit Ahmetcanov, Ferit Ahmetcanov, Ахал Юсупов, Yusuf Cumagılov, İrili Hatunlu Ayraz Ganiyev, Alsu Ganiyeva, Rasim Kamalov, Tazkira Şeripova, Ebrar Kalimullin, Dilguvar Uçarov, Ferid Habibullin, Kalev Gardanov, Bernard Kasımov, Salavat Nilveli, Ayrat Bogdanov, Raşat Safin, Emin Minhaç, Deniz Kamaletdinov, Tufan Minullin, Abili Enele İlduz Semravil Emirhanovlar, Martin Sarkıncıyev, Fezrahmanov Gadılber, Азат Зыятдинов, Зөфәр Салиев, Дамир Сираҗи, Ибраһимов Айрат, Зәки Зәйнуллин, Самир Каюмов, Рәшит Әхмәтов, Фәндәс Сафиуллин, Җәмил Сафиуллин, Габдулла Сәрвәртдинов һәм башкалар һәм башкалар. Һәм бүген дә үзебезнең шушы юлда эзләрдә булган Шәмсәмир Нәфис Хәсәнов, Нәфис Хәсәнов, Хәмзия Гайнанова, Айдар Хәлим, Индус Сәгыйров, Дамир Исхаков, Абдуллаҗан һәм Гөлфания Зәләловлар, Нәҗибә Сафина, Таҗиев Фаиз, Мифтахутдинов Рифатулла, гарипләделәр аларны, Дамир Шәхразиев, Ринат Юсупов, Наил Зәйнуллин, Кәрим Яушев һәм башкалар, һәм башкалар җәмәгать. Һәм шулай ук бүген Хәтер көне булган җәмәгать, рөхсәт итегез, Хәтер көненең тарихына 1999 елны безнең Госсоветта 133 депутат иде. Шуларның 39-ы даими рәвештә эшлиләр иде һәм алар тәкъдим керткәннәр иде менә шушы Хәтер көнен рәсмиләштерү турында. Шулар шунда безгә тавыш җитмәде. Кемнәр аркасында, җәмәгать, алар без укырга тиешбез. Ник дип әйтсәгез, бу тагын кабатлану ихтимал. Көн тәртибе, көн тәртибенә кертелмәвенең кертелмәвенең сәбәбе җитмәде тавышлар. Татарларда менә алар. Советов РГ тавыш бирмәде. Абдуллин ИС катнашмады. Вәлиева битараф булды, Зилә ханым. Шәйдуллин Ф битараф, Әхәтов А битараф, Вафин МГ тавыш бирмәде. Каюмов ДГ катнашмады. Харисов Ринат битараф булды, Миннуллин Роберт ни аяныч каршы булды. Менә шу, менә шу, шуңа күрә җәмәгать 1990 елны кабул ителәчәк рәсмиләштерү хәтер көнен рәсмиләштерелмичә калды. Әмма ләкин шайтан өметсез рәсмиләштерелер. Шуңа күрә бүгенге бүгенге җыелышыбызның да төп мәгънәсе шул җәмәгать рәсмиләштерү һәм хәтер көнен хәтеребезне онытмау. Онытмау, менә шушы минем сүзем. Кая сүзне бирәбез җәмәгать, кая безнең Гатиш Кәшиф? Монда микән? Кәшиф монда. Әгәр дә Кәшиф булмаса, җәмәгать, без дәвам итәбез. Монда бу. Так. Әсгар Шакиров, Татарстанның халык артисты җәмәгать, бераз генә әзерләнеп торса бик әйбәт булыр иде. Вакыт бик чикле җәмәгать. Әсгар әфәндемез монда микән? Ә, Кәшиф кил монда, сиңа тавыш бирелде бит. Сиңа сүз бирелде, тавыш бирелде, гафу итәм. Әссәламу галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Җәмәгать, мин оратор түгел. Менә монда Татар иҗтимагый үзәге исеменнән Фәрит Хайруллович Мөхәммәтшинга язылган мөрәҗәгать бар. Бу мөрәҗәгатьнең тарихы Россия Конституциясенә поправка керткәннән соң рус халкы гына государство образующий статус алгач, калган 197 җирле милләт ләкин статусы нинди була соң? Бу сорау дәүләт советларына республикаларның, чөнки дәүләт советлары республикаларның ул поправканы Конституциягә ратифицировали, тавыш бирделәр. Шулай булгач, алар җавап бирсеннәр. Калган 197 милләт, җирле милләтләрнең статуслары, юридический статуслары нинди була икән? Аларга җавап биргән сорау куйдык. Без моны Фәрит Мөхәммәтшинга да җибәрәбез хат белән. Иниләргә дә, прессага да ачык хат белән. Алар җавап бирсеннәр. Булды микән? Булдымы? Булдымы? Булды, булды. Обращение, заявление Госсовет Республики Татарстан. Уважаемый Хайрулла Улафарид, вступила в силу обновленная Конституция Российской Федерации. Изменение положения глав 1, 2, 9 Конституции 1993 года приняты всеобщим голосованием. Закрепление за русским народом государства образующего статуса осуществлено в форме особого акта Закона Российской Федерации о поправке Конституции, который принимается парламентом аналогично федеральному закону. Однако есть существенная особенность. Закон вступает в силу лишь при условии его ратификации законодательными органами субъектов федерации. Утверждение государства, образующего статуса русского народа, в скобках статья 68, часть 1, естественно, ставит вопрос о статусе не русских народов, в первую очередь коренных. Ратифицируя закон, Законодательное собрание Татарстана должен был определить и статус татарского народа. Выбор статуса у народов небольшой. Государствообразующий, колониальный, малочисленный. Уничтожение национальной идентичности, национального самосознания, насаждение чужой культуры и языка, подавление стремления народа к самоопределению, преемственная государственная политика насильственной ассимиляции. Россия длительный исторический период оставалась колониальным государством. В скобках министр просвещения царской России Толстой, в кавычках, дословно его слова, конечной целью образования всех инородцев, живущих в пределах нашего Отечества, должно быть обрусение их и слияние с русским народом. Деколонизация России началась лишь в начале 20 века. Образовались союзные автономные республики. Автономные республики не обладали какой-либо самостоятельностью. В конце 20 века ряд народов покинули Россию, а многие оставшиеся внутренне самоопределились, образовали национальные республики, чувашский народ – чувашскую, удмуртский народ – удмуртскую, татарский народ – татарскую и так далее. Российская Советская Федеративная Социалистическая Республика преобразовалась в Российскую Федерацию на новом фундаменте Конституции свободного, неколониального государства. Этот фундамент создан всеми народами вместе. Однако корни колониализма оказались глубокими и пронизывающими наше сообщество. Живуч оказался и культ старшего брата. Сейчас в России идет негласная борьба между противниками и сторонниками федерации. Апологет мононациональный, обращаю внимание, апологет мононациональный, только русской России, влиятельная парламентская партия ЛДПР. Его глава четко обозначил цель, заявил, что беда России в ее многонациональности. В открытую выдвигаются конкретные меры по низведению нашего народа. Идея принята и работает. Об этом свидетельствует то, что в области национальной политики приняты и принимаются законы, противоречащие Конституции федеративного государства. Передний край борьбы за федерацию, за сохранение и развитие языка и культуры коренных народов, за законодательными органами национальных республик. Госсовет Татарстана – законодательный орган Татарской Республики, государства, образовавшегося в результате самоопределения татарского народа. Госсовет в ответе за сохранение его идентичности, ратифицируя обозначенный закон, Госсовет не может обойти молчанием поставленный самим актом ратификации закона о государствообразующем статусе русского народа вопрос о статусе татарского народа. Молчание означает отрицание Госсоветом государственного статуса республики. В скобках ревизия Конституции. Отрицание права и факта самоопределения татарского народа. Отрицание федеративного устройства России. Велика заслуга русского народа в образовании Российской Федерации. Придание ему государствообразующего статуса именно на этой основе заслуживает одобрения народами. Ратификация законодательными органами национальных республик и есть одобрение. Ратификация чисто русских регионов есть способ гарантии введения в действие. Чуваши, удмурты, марийцы, татары, якуты и так далее внутренне самоопределились, образовали свои государства. Они государства образующие. Этим отрицается колониальный их статус. Всетатарский общественный центр считает, первое, что Госсовет должен принять закон, утверждающий, что татарский народ образовал государство, Республику Татарстан, что он не колониальный, а государствообразующий народ. Два. По аналогии со статьей 68 части 1 принять закон об основном государственном статусе татарского языка. Это по аналогии с Конституцией Российской Федерации, статьи 68, пункт 1. Три. Принять закон о системе татарского национального образования. Это имеется и университет, и детский сад. Это президиум. Может быть, нам от имени собравшихся утвердить решение президиума. Я кончил. Спасибо. Рәхмәт. Исән-сау була күрегез. Рәхмәт үзегезгә. Җәмәгать, мондый вакытта кул күтәрү дигән нәрсә бар. Кемдә кем менә бу резолюциягә каршы түгелсә, кул күтәрәбез, җәмәгать. Ага. Опускаем. Ага. Так. Каршылар бармы, җәмәгать? Юк, битараф? Юк. Димәк, бер тавыштан. Берсенә әйтеп әйтәм, җәмәгать, Татарстан Республикасы татар халкының беренче дәүләте түгел, чираттагы дәүләте. Калганын сөйләп тормый, үзебез дә беләбез. Менә сезнең каршыгызда тора безнең Чувашиядән килгән Тимофеев иптәш товарищ. Ага. Анарга көч бирәбез, анарга бик зур рәхмәт. Һәр елны килә һәм чуваш халкы исеменнән үзенең безгә әйтә сүзен әйтеп китә. Рәхим итегез, Әхәвәт Тимофеев. Рәхмәт. Исәннәрмесез, кадерле татар кешеләр. Чувашиядән зур сәлам. Чувашиядә хакларында хаклы хидердердихләп дә тутар хинезем. Эпсире бит юратадык. Вот тутар эсир чӗлхене юрататӑр. Кунта пур хор тӑван чӗлхене юрататӑр. Дорогие представители татарского народа, вот. Я очень рад приезжать сюда, приезжаю в Казань с удовольствием. Тут можно о политике поговорить. Митинги у нас в Чувашии давно митингов никаких нет. Вот. Значит, для чего мы собираемся? Вы переживаете за будущее татарского языка, мы за чувашский язык переживаем. Поэтому приезжаю, не могу не приехать. Вот. К сожалению, с каждым годом людей все меньше и меньше приезжает. Раньше мы аж даже со студентами на автобусе приезжали. Значит, что хочется сказать? Вот я, лично я состою в партии «Яблоко». Вы знаете, партия «Яблоко», она считает внешнюю политику России ошибочной. Вот. России нужна какая? Вот. Она, значит, будут ли татары говорить на татарском языке, чуваши на чувашском, украинцы на украинском, это для них дело 25-е. Вот. То, что даже вот, он, вот когда Владимир Владимирович Путин стал президентом, он запретил деятельность русского национального единства, и ТИФАК запретил, Чувашского, значит, национального возрождения запретил. Почему на ЛДПР не запретили? Вот странно. Вот. Вот. И потом, ну, что-то, я уж волнуюсь, простите, забыл. Вот. Очень рад, к вам, рад приезжать к вам сюда. Вот. Ну, политика России, конечно, вот не такая, что она ошибочная. Ей нужна Украина без украинского языка. Так, образно говоря, ей нужна, значит, и Татарстан ей нужен без татарского языка. Значит, защита русского мира. Вот, когда идет политика очень странная. Почему вот она не думает о том, что русскоязычные люди ведь самой России нужны. Ведь самой России нужны русскоязычные люди. Вот она об этом не думает. Это совершенно ведь, благодаря, в кавычках, русскому языку у нас вот в настоящее время что? Вот, ну, половина украинцев не владеет украинским языком, половина татар не владеет татарским, половина чувашей. То есть слишком долго мы жили при Советском Союзе. Вот. И сюда, и люди сюда собираются те, самые мужественные, кто здесь, кто сюда пришел, можно с уверенностью сказать, что они за Владимира Владимировича Путина не голосовали. Вот. Хотелось бы, конечно, вот, чтобы языки наши развивались. Немножко сейчас какое-то воодушевление пришло от того, что сейчас уже вот те страны, которые вроде бы раньше поддерживали Россию, сейчас уже отворачиваются. И Франция, и Германия. То есть все более и более отчетливо становится, что ошибка, что Россия все-таки, значит, допустила ошибку, но и все это, и нам становится все более и более понятно о том, что это действительно Россия ошибочную политику ведет. Ну, извините, хватит, наверное, что мне говорить. Спасибо большое. До свидания, мне надо еще уехать. Иптәшләр, Чувашия кайтасы бар икән, ашыга шуңа күрә чиратсыз вакыт бирелгәндә аңлашыла. Аны быел кайтып җитәсе дә бар инде. Хәзер сүз бирелә Зиннур Аглейнинга җәмәгать. Зиннур, кай икән ул монда? Менә монда мин аны күргән идем. Зиннур Аглиуллин. Бармы анда Зиннур Аглиуллин? Килә микән, күренә микән, ә? Зиннур килә инде, кил, күрен инде зинһар өчен халыкка. Җәмәгать, мин күптәннән бирле чыгыш ясаган юк. Әллә ничә еллар элек гел ясый торган идем. Әмма нәхәр туры килә инде шундый чыгыш ясарга. Безне нәрсә борчый? Безне тел борчый, мәгърифәт борчый. Без инде башка юл белән бара алмыйбыз. Тел юк икән, милләт юк дип әйтәләр бит. Анысы дөрес. Телне без генә саклыйбыз, татар гына саклый. Исламны башка халыклар да саклар, әмма тел, татар телен татар гына саклый. Мин нәрсә дип әйтергә телим? Менә бу моны телне әлбәттә дәүләт икмәк белән бәйли. Менә беләсезме, Татарстанда нәрсә дип әйтәләр? Рәхәтләнеп яшәргә була татар телен белмичә. Ә урыс телсез яши алмыйсың. Ни өчен? Чөнки аларның телен дәүләт бәйләгән икмәк белән, зарплата белән. Ә безнең ул, менә Рафаил Мөхәммәдинов әйтә бит, өйрән менә, теләсәң суахили телен өйрән, Африкада булган татар телен өйрән, теләсәң. Әй, аның кирәге юк. Кирәге юк ни өчен? Дәүләт шулай эшләгән. Шуңа күрә бу безнең дәүләт түгел. Кемдер әйтә икән безнең дәүләт дип, бу абсолютно дөрес түгел. Бу безне бетерә торган дәүләт. Шуңа күрә бу дәүләтнең яшәве безгә кирәге юк. Без теге биомасса кебек аларга, менә аларның саны кими бит. Аларның саны кимегәч, аларга сан бирәбез. Ана күпме кеше морҗалар белән, урыслар белән гомерен бәйли, киләчәген бәйли. Алар теге безнең халыкка узышланмый. Но мин нәрсә дип әйтергә телим? Әмма алай булмаса. Кем кем безнең халыктан китә, без аларны кире кайтармабыз. Чөнки алар киләчәген иң авыр вакытта башка халык белән бәйләде. Дуслык ул. Бернинди дуслык та бездә юк. Менә татар, не, чуваш белән дуслык бар, чөнки безнең бер тигез, бер хәлдә. Башка халыклар белән безнең дуслык бар, әмма урыслар белән дуслык юк. Халык, мин әйтмим күрше мәсьәләсендә, ә менә халыклар мәсьәләсендә. Чөнки аларның менә бездә, карагыз әле, Татарстанда садиктан алып, мәктәптә университетлар, бөтен нәрсә урысларга бөтен нәрсәсе бар. Ә бездә бер нәрсә дә юк. Мәктәп тә юк. Бу тигезлекме, дуслыкмы? Менә уйлап карагыз, әйме? Как алай бит булмый, алай булмый. Менә бу фаҗига башлана беләсезме кайдан? 1502 елны 15 2 октябрьдә, ул яңа стиль. 2 октябрьдә менә Казан Казан дәүләтенең башкаласын Казанны алганнан бирле. Менә шунда инде безнең фаҗига. Менә бу фаҗига безне шушы хәлгә китерде. Ул вакытта әгәр дә безнең сан аларның саны белән бер тигез булса, бөтен татарларның инде Казан ханлыгы Себер, хәзер алар 10% миллион, ә без ничек булган 5-6 миллион шулай булып калды. Менә ул сәбәп шунда. Хәзер сорау туа, нәрсә безгә эшләргә? Менә мондый шартларда безнең кулда бер нәрсә дә юк. Ул финансы да, армиясе дә аларның кулында, судлары аларның кулында. Инде хәзер инде судлар гына түгел, анда бер генә аппарат идарә итә, хәзер сез аны беләсез. Бер концерн бар. Комбинат, элек әйтәләр, комбинат глубокого бурения дип. Менә шулар гына идарә итә. Ул суды да аның, ние дә, бөтенесе дә аларга гына буйсына. Бу инде күптәннән бара. Әмма вакыт килеп җитә. Һәрбер нәрсәнең үз вакыты бар. Чөнки алар охотниклар, алар кеше артыннан куырга өйрәнгән специалист алар монда. Җәза бирергә, нитергә, әмма экономиканы алып барырга аларның специалист түгел. Ә бит кешене бит хуҗалык кирәк. Хуҗалыкны нитергә монда аларның специалист түгелләр. Теге милиционерны врач итеп куйдыңмы, менә шундый нәтиҗә килеп чыга. Милиционер бит өйрәнгән башка нәрсәгә, ә врачлыкка икенче нәрсә. Я строитель булып нитергә. Мин нәрсә тәкъдим итәм? Моның бик столлары бик җиңел. Беренчедән, гаиләдә һәр вакытта татарча сөйләшергә. Да, балалар кайчагында татарча сөйләшми. Менә балалар. Менә минем күршедә, минем күршедә, минем белә бергә укыган бер хатын бар. Аның алты оныгы, җиде оныгы инде хәзер, җиде бугай. Берсе бер дә урыс мәктәпләрендә укыталар да, урыс мәктәпләре. Берсе дә урысча сөйләшмиләр. Безнең Азатлык яшьләр оешмасы минем янга килә дә, ничек инде ди, Гүзәл апа ди, ничек синең булдыра аласың ди. Ул әйтә, бер генә нәрсә ди. Беренчедән мин аларга телевизор күрсәтмим ди. Ягъни менә бу шаян тывылар татарча гына ди. Икенчедән, әгәр дә урысча эндәшәләр ди миңа ди, мин аларга борылам гына ди. Күрмим мин аларны ди. Аннан соң мәҗбүр булалар минем белән урысча сөйләшергә ди. Өченчедән, мин үзем өйрәтәм ди, Тукайларны, китапларны үзем өйрәтәм ди. Һәм тарихны үзем өйрәтәм ди. Ну, ул әлбәттә теге нечкәлекләрен өйрәтә алмый, но гади кеше өйрәткән сыман өйрәтә. Менә Казанны ничек алганнар, Тукайның шигырьләре, исламның нигезләрен өйрәтәм ди, нигезләрен инде. И менә, пожалуйста, аның алты оныгы җыелалар, мин рәхәтләнеп, иртәдән алып кичкә хәтле чыр-чу киләләр татар телендә. Ә бу шәһәрнең эчендә, Чаллы шәһәренең эчендә. Моны бит һәрберебез булдыра ала. Моны һәрберебез булдыра ала. Ярар, җәмәгать, мин артыграк җибәрдем, чөнки ничә еллар сөйләмәгән бит инде. Без булырбыз, без калырбыз. Менә без күптән түгел генә Афганистаннан татарларны чакырдык, оештырдык. Ике студент килде, без аларны тыңладык, алар белән таныштык һәм алар язып җибәрделәр Афганистанга. 2 миллион татар бар икән. Берсенең 20 яшьлек студентлар алар, берсенең 12 туганы бар, бер туганы. Әле бу соңгысы түгел диләр. Икенчесенең әти-әнисе яшь, алты туганы бар. Әлбәттә, алар 12 миллион булалар. Без ди төрекмәннән күбрәк ди Афганистанда. Только безне язмыйлар гына татар ди. Ну, хәзер яза башладылар инде. Ә төрекмәннәр официаль статистика буенча Афганистанда 1 миллионнан артык. Менә 1 миллионнан артык булгач, төрекмәннән күбрәк булгач, килеп чыга 2 миллионга якын. Аңладыгызмы? Ягъни, әгәр дә кемдер китә икән, китсеннәр. Безнең запаслы ресурслар бар дип әйтергә кирәк. Татарлыкка ресурслар бар. Китсеннәр. Мондый авыр чакта татарлыктан ваз кичкән, ата-анасыннан ваз кичкән, нәселеннән ваз кичкән кешене татар дип әйтеп буламы? Ул сатылган, ул үзенекеләрне саткан, тегеләрне дә сатачак ул. Америка килсә, американец булачак, урыс булса, урыс булачак, немец булса, немец булачак, Кытай килсә, кытай булачак. Аннан барыбер урыслар да көчәйми. Без, наоборот, чистарабыз. Әмма мин уйлыйм инде, менә монда җыелган татарлыкны ныгыттырып, до конца барган, теге ахыргача барган татарлар җыелган. Һәрберегездә тирә-якта уннар кеше булса, без барыбер исән калабыз. Икс дигән көн килер. Икс, менә день Икс придет дип әйтәләр бит, день Икс. Ул киләчәк. Безне барыбер бетерә алмаслар. Һәм бетерә алмачаклар. Чөнки татар дөнья буена миллионлаган таралган. Монда бетергән чиракта да тегендә калачак. Менә кыска гына шулай. Рәхмәт! Җәмәгать, хәзер сүзне бирәбез Мингол әфәндегә, үзебезнең артистыбызга инде ул менә монда басып тора. Ул килгәнче шуны гына әйтим, җәмәгать, Татарстандагы татарларны хөрмәт итик, ни дәсәгез, Афганистандагы татарларга ошасак, мәчетләргә килеп бары тик үзбәкләр генә намаз укыса, мәчетләрен бары тик бары тик төрекләр генә безгә төзесә, безнең монда яшәвебезнең мәгънәсе калмас иде. Шуңа күрә без ул юлга баса алмыйбыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле туганнар, якташлар, Аллага шөкер, бу көн булуга карамастан, никадәр кеше килгән, үткәннәрдә болай булганы юк иде кебек. Мин бик шатландырды, килми, изге Ходай мин әйтәм, кеше булыр микән дип килгән идем. Һәм инде Фәрит әфәнде, рәхмәт сиңа, дускаем. Мин менә син әйткәннән бирле мөнәҗәтләр әйтерсең, җырлар җырларсың, тарих турында сөйләрсең дигәч, кызганычка каршы минем андый вакытым юк. Мин Рәүф әфәнде, икенче вакытта шушы кадәр халыкны бер зал алыгыз да, әйме, рәхәтләнеп болар белән очрашырга мөмкинлек бирегез. Шушындый әйберне оештырыйк әле. Мин чөнки мин кайвакытта сәнгать кешесенә син җырла гына инде, җырла гына инде, нәрсә инде сиңа политикага кереп торасың дип. Керерсеңме, кермәсеңме дә 5-6 яшьлек чактан әниләренең урак өстәү вакытында артларыннан берәр башлык башак җыеп йөргән балалар бит без. Политикага кермәү үзе политика була бит инде ул. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, әйтәсем килә, менә әйтмешли, теге күренекле дин һәм моң дигән сүз бар. Алар дөньяны саклый торган, яклый торган. Ышанам, иманым камил, күңелләр чиста булсын, саф булыйк. Чөнки без бөтен милләтләр арасында юньлеләр бар, юньсезләр бар. Һәм бу урысларда да бар, шовинистлар, нәрсәкеләр бар, юньлеләре дә тоже бар аларның. Чөнки алар, аларның күбесендә татар каны да бар бит әле. Менә шуны караганда әйтәсем килә, рәхмәт әйтәсем килә. Хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә, я мәрхәбә, рәхмәт итсен һу Аллаһу, хуш килдегез, мәрхәбә. Туры булсын фикерегез, милли булсын эшегез, күркәм булсын кальбегез, хуш килдегез, мәрхәбә. Кыямәт көн булганда, нурлы булсын йөзегез, җәннәт булсын урыныгыз. Хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә, я мәрхәбә, рәхмәт итсен һу Аллаһу, хуш килдегез, мәрхәбә. Күк гөл киңәр җир өстендә, йолдыз сүнәр күк йөзендә. Әгәр бер көн юкка чыкса, татар дигән олы милләт, татар дигән динле милләт, татар дигән моңлы милләт. Туа торсын бәбиләрдә, имин торсын әбиләрдә. Мәңге, мәңге гомер итсен, хезмәт дигән тыйнак милләт. Татар дигән моңлы милләт, татар дигән динле милләт, татар дигән тыйнак милләт. Татар дигән батыр милләт. Менә бу хисләрем чын йөрәктән чыккан. Минем шәкертләрем арасында татарлар гына түгел, урыслар гына түгел, чуваш, мари ва башкорт түгел. Быелгы елны безнең татар туган телләр һәм бердәмлек, халыклар бердәмлеге дигән сүз икән. Уйлап карасак, төптән карасак, Татарстан болай да шулай бит инде. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге иле бит ул. Шулай итеп, бездә нинди, нинди башка милләтләр бар, бөтен туган телләрендә укытырга мәктәпләре юкмыни? Үзләренең илләрендә булмаганнарның да безнең татарларда бар бит, бар түгелме соң? Шушыңа караганда, иң изге сүзләре, чөнки минем укучыларым арасында татарча җырлыйлар төрле милләт балалары, әмма мин аларга әйтәм, иң условие минем шундый, әгәр мин татар җырлыйсың икән, син үзеңнең туган телеңдә җырларга тиешсең дип. Менә шушы әйберләрне исәпләм мин һәм шушыны әйткән вакытта, кара дускаем, менә мин монда, тукта. Мин монда менә бу әйберне алып килдем бит әле. Тотсам, хәзер менә Юк, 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 булды, булды, булды. Беләсезме, хөрмәтле туганнар, Ходай Тәгалә халкыбызга ярдәмлек бирсен. Хәзер әйтәм мин. Чөнки беләсеңме нәрсә? Иминлек булсын дөньяда. Әйтәм, күрегезче дөнья матурлыгын, оҗмахка тиң бит бу җир шары. Эй, кешеләр, һәркем бәхте өчен дус татулык кирәк бит бары. Иманым камил, күпме милләтләр белән бергә яшибез. Бөтенебез өчен, бу татар халкы бөтен өчен алар хезмәт итә, аларга булыша, ярдәм итә. Үзара гына тыныч яшәргә һәм үзара гына дус булырга кирәк, яһүдләрдән үрнәк алырга кирәк дигән сүз бар. Иманым камил, гасырлар буе ниләр, яһүдләр бетергә, күпме бетергә тырышканнар. Һәм алар бүгенге көндә дөньяның хуҗасы булып яшиләр. Ни өчен дисәң, бер-берсен яклыйлар, бер-берсен бердәм булып яшиләр. Һәм бүтән милләтләрдән кая барсалар да, шул милләт булып яши ул. Һәм үзара үзе берсен берсе белә, шуның белән эшлиләр алар. Хәзер, бетте, бетте, бетте. Хәзер әйтәм мин, тукта, тукта. Все-таки мин тукта, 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 алтынчы. Хәзер. Хөрмәтле дуслар, менә җырлап карыйм хәзер, 80 яшьлек булып, аңладыгызмы? Бу Батырҗан ариясен җырлый алсам, менә мин яшим. Вот. Батырҗанның саубуллашу җыры. Басу-кырларым сау булсын, печән чапкан болыннарым сау булдыннар, тоткан сабан туйларым сау булсыннар, печән чапкан болыннарым сау булсыннар, тоткан сабан туйларым. Яшим әле. 22 октябрьдә Сәйдәш үзәгендә, Совет мәйданында бу кызны. Сәйдәш туктадым бит. Сәйдәш, Сәйдәш үзәгендә минем концертым була. Үз шәкертләрем белән бик зур. Әгәр дә теләгәннәр булса, хәбәр итегез, шәкертләр монда килсеннәр. Яме, рәхмәт, бергә булыйк, рәхмәт, Рәүф әфәнде, мин чакырганга. Яшик әле бергәләшеп. Төрле Алла бирсә. Менә бу минем тавышымны и тырышам, чтоб бөтен, бөтен дөнья халкына Тукай теләгәнчә, авызны зур ачмыйча җырлау мәктәбе бу безнең. Аңладыгызмы? Аңладык, рәхмәт. Җәмәгать хәзер слово Olga Smakova. Пожалуйста, вас приглашаем, вам слово. Чиратлы бирәбез, җәмәгать, аңа шалтыратлар китәсе бар идеме? Рәхмәт итегез. Дорогие друзья, кадерле дуслар, я благодарю за то, что меня пригласили сегодня. Я каждый год стараюсь приходить. Я просто считаю, что это очень-очень важный день. И очень-очень важно помнить своих предков. Очень важно помнить тех, кто защищал свою родину. Это важно во всех войнах на самом деле, потому что защищать родину очень важно. И еще очень важно, я всегда об этом говорю, и я не могу сказать об этом сегодня, сохранять свой родной язык. Вы знаете, что очень много проблем с 2017 года у нас есть в Казани, в Татарстане, и не только в Казани, а всей России есть проблемы с сохранением родного языка. Есть люди, которые не хотят, чтобы люди сохраняли свой родной язык. А язык – это часть человека, это часть культуры. Язык – это чрезвычайно важная вещь. И вот я на своем месте стараюсь делать то, что я могу. В нашей школе, в одной из очень немногих школ Казани и Татарстана, татарский язык преподается для всех. Мне чрезвычайно важно, чтобы не было деления детей по национальностям. Ты еврей, ты татарин, ты чуваш, ты русский. Очень важно, что мы все люди. Это прежде всего. Это значительно важнее того, то, что нас отличает. Нас очень многое соединяет. И, к сожалению, в каждом народе, и среди русских, и среди татар, и в любой национальности есть люди, которые хотят, чтобы наши народы не жили дружно, чтобы нас поссорили. А мне очень важно, чтобы наши дети жили дружно. Ну, может быть, кто-то может помнить, что до 70-х, до 80-х годах в паспорте была отметка о национальности. Вот сейчас пытаются сделать так, чтобы в школе дети были татары налево, а русские направо. Мне просто кажется, что каждому очень важно помнить свою маму, свой родной язык, свою родину. Помнить и защищать. Ну и последними словами, мне кажется, очень важно вспомнить, сейчас тяжелое время, сейчас ковид. У меня есть очень-очень близкий мой друг, который сейчас болеет ковидом, Наиль Светонов. Мы с ним вместе уже 30 лет. Я до сих пор помню, как он в конце 90-х в нашей школе преподавал физику на татарском языке. Вот мне очень хочется, чтобы вот каждый, кто... Ну, чтобы каждый человек помнил свои корни. Это очень важно. Всего вам доброго. Рәхмәт! Так, иптәшләр, Газинур Морат монда булырга тиеш. Безнең ул Тукай премиясе лауреаты гына түгел әле, безнең бик көчле шәхесебез, әлхәмдүлилләһ, Раббыга һәр вакытта килә. Флюра Талиповага әзерләнергә. Газинур Морат монда микән? Исән микән, сау микән, нишли икән? Күренә микән, юк микән? Газинур Морат, Газинур Морат. Юк микән? Ага. Газинур күренмиме? Ярый, рәхмәт. Газинур Морат күренмиме, җәмәгать? Ярый, Аллаһ Безнең чиратта Илдус Әхмәтҗанов. Фәрит, яздыңмы? Юкмыни? Да, Флюраны көтеп җәмәгать, Флюраны көтеп торабыз. Павел Исмаковка барыбыз да бик зур итеп рәхмәт әйтсәк тә һич кенә дә артык булмас. Бүгенге көндә әле мәктәп директорлары арасында Татарстанда Павел Шмаков кебек дәрәҗәдә татар телен яклаучы бер генә директор юк, бер генә директор да юк дисәм, бик күпкә ялгышмам, җәмәгать. Шуңа күрә безнең әле Казаныбызның үзебездә, мәктәпләребездә укытучы бер күпмедер мәктәпләр өчен җавап бирүче директорлар арасында Павел Шмаков кебекләр юк кызганычка каршы. Вот менә шундый нәрсә. Так, Флюра нәрсә өлгерәсеңме, юкмы? Әлегә җәмәгать Флюраның вакыты юк. Ага. Так, Данияр җыр. Кем икән ул безнең Данияр? Урыс булсын безнең. Бармы Данияр? Юк, юк. Юкмыни? Так, Галисан да юк ахыры. Галисан монда микән? Ә, мондамы Галисан? Галисан бар икән, бар. Мин юк дип уйладым бит, ул монда икән һәрвакыттагыча. Рәхим итегез, Галисан әфәнде. Ә? Шәриф белән сөйләш, Шәриф. Ага, әйдәгез, рәхим итегез. Галисан ярыш сәгатьтән сөйләми ул, бер дә капаланмады. Кадерле иптәшләр, шундый күңелсез көннәрдә әле генә шушы үткән елны безнең араларыбызда даими басып тора торган иптәшләребезне шундый көтмәгәндә озаттык. Әле генә безнең арада Фарсел Зиятдинов Нуретдиниев һәр елны Хәтер көнендә шушында басып тора иде. Аннан да Фәүзия Бәйрәмова белән бергә безнең киләдер Җәмил шушында Сафиуллин. Ә инде Фәндәс агай турында әйтәсе дә юк. Ул әйтәдер, чыгыш ясамасам да, мин шунда рухым белән, сезнең белән һәрвакытны сезне, ләкин без аны һәрвакытны сорый идек, ул чыгыш ясыйдыр. Безнең монда әйтәләр, менә хәзер темадан чыкма, тарих турында гына сөйлә дип. Ничек инде тарих турында, тарихи безнең шушы дәүләтебез, телебез, милләтебез шуны 1552 елны бетерә башлаганнар һәм шул инде хәзер 500 елга якын аны безнең халкыбызны үтереп, бетереп, сатап, изеп бетерә алмаганнарны хәзер инде соңгы чигенә килеп терәлдек. Хәзер әлегә чикле халыкка, халкыбызның безнең шәһәр читендә тор, әнә мәктәбендә кермә, империянең университетына кермә, кертмәгәннәр бер җиргә дә. Шулай итеп шулай шундый булган. Ә инде алай гына да халык бирешмәгәч, үзенең мәктәбен, үзенең үзенең мәдрәсәләрен ачып, үзенең халкын, бер-берсен динен саклап килгәннәр. Ә инде хәзер безнең динебезгә динебез аркылы кулга алып бетерә алмагач, хәзер телебезне бетерергә шундый һөҗүм башланды. Революция кадәрле бөтен шулай булган. Ләкин Сталинның соңгы елларында инде бөтен татар институтлары бөтен Рәсәй буенча, бөтен Советлар Союзында бар иде. Хәзер дә мин Ташкентның үзендә татар мәгариф институты бар иде. Менә шулай иттереп без бер заман нишләп әле безнең Үзбәкстанда халкыбызның хокукы юк, шундый хәлдә яшибез дигәч, без бит инде монда ярты миллионга якын Үзбәкстанда халык дигәч, шунда сорый-сорый, теләнә-теләнә дигәндәй, барып җиттек Үзбәкстанның Үзәк комитетына. Үзбәкстанның Үзәк комитетының шул отдел информация пропаганда агитации бүлегенең җитәкчесе безнең татар кеше булып чыкты Рахманкулов дигән. Ул кабул итмичә Үзбәкстанның секретарь ЦК үзгә кабул итте. Шунда әйтә, мин сөйләдем дә, менә әйтәм, без безнең Ташкентта, Үзбәкстанда татар театры икәү булган, Кәттә Курганда һәм Ташкентта. Татар институт просвещения дип атый йөртәдер инде, мәгариф институты. И Ташкентта иң зур мәктәп, иң матур мәктәп Вахитов исемендәге татар мәктәбе иде. Бердән-бер өч катлы кирпеч йорт. Шуларның бөтенесен бетереп, газетлары, журналлары турында әйтеп торасы да юк. Шулар шунда калган иде, бары тик атнага 30 минутлык татарча концерт бирәләр иде. Без шуны сорап бардык. Шуны үзбәкчә алып бару түгел, татарча алып барыгыз дигән. Шуннан соң ул иптәш әйтте дә, туктале, туктале, туган, сез ди үзбәкчәләп сөйләшегез инде, без аның белән гадәттәгечә. Сез үз илегездә үзегез хуҗа түгел. Әгәр дә сез татарлар үз илендә үзе хуҗа булса, бу бер хәл иде. Әгәр дә безнең менә хәзер бүген Шәрәф әкә Рашидов татар концертын үзбә татарча алып, алып бара башласа, Икенче көнне үк аны Мәскәү күтенә килеп чыгара Шәрәф әкәне диделәр. Татар, татар мәсьәләсе белән Мәскәү шөгыльләнә дип. Шул вакытта ук безгә колакка илтелә. Шуны исбатлап, менә әйтәм, хәзер башкорт белән татар арасында безнең, татар белән башкорт халкы арасында бернинди сүз дә, бернинди низаг та юк. Аны әле генә баягы миллиардлаган акчаны биреп, Мәскәү алып бара. Чөнки татар халкы, башкорт халкын оештыручы Мәскәү булды. Шуны инде Татар Башкорт Республикасына вәгъдә биргәннән соң Мәскәү, аннан соң гаскәрен тартып алганнан соң татарлар, башкортларның. Аннан соң әйткәннәр, нинди республика дип. Ул бер кәгазь иде дип. Менә шул ул бер кәгазьне алып ташладылар да, башкортларга әйткәннәр, менә Башкорт Республикасы оештырыгыз дип. Гали ди мәҗбүр була шуны оештырырга. Менә шулай итеп күпме без оештырып, шулай итеп татар белән башкортны үзара сугыштырып, безнең татар инде менә хәзер күбесе перепись башланды, язып халык исәп, җанисәп. Берсе дә менә безнең чыгыш ясаганда әйтмиләр. Тырыша-тырыша 4 ел элгәреге перепись вакытында, элгәре җанисәп вакытында татарлардан керәшенне бүләргә бүлеп алырга тырыштылар, бүлеп булмады. Ләкин аларның шул вакытта алдылар да куйдылар Нагайбак дигән милләт уйлап чыгарып, Нагайбакларны менә хәзер инде ничә ел буена аерым милләт булып язып киләләр. Карагыз исемлектә җанисәпнең Нагайбак аерым милләт булып бара. Шул переписьтән соң аларның татарча мәктәбе дә бетте, мәгарифе дә бетте, сөйләшүе дә бетте, үзләре дә милләт буларак хәзер алар бөтенесе урыс теллегә әйләнеп беттеләр. Шулай итеп, менә безнең халыкны бүлгәләп, безнең халыкны шулай тарихи хәзергә чикле менә һөҗүм килеп, хәзер көнгә дә менә шул безнең балаларыбызны, үз балаларыбызны, оныкларыбызны урыс телендә сөйләшергә мәҗбүр итте менә шушы 1552 ел. Әле бик зур рәхмәт, җәмәгать, зур интизарга бик кереп китмибез, шуңа күрә менә безнең Чаллыдан килгән Сөлера ханым монда Талипова безгә үзенең бер җырын башкарырга риза булды. Рәхим итегез, Сөлера ханым, рәхим итегез. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле казанлылар, сезне барыгызны да менә шушы матур үзебезнең изге көнебез белән тәбрик итәсе килә. Бик кызганыч, менә елдан-ел халык азая бара. Күбрәк күрәсе килгән иде халыкның. Азрак, шуңа күрә дә, хөрмәтле милләттәшләр, без үлмик әле, без исән, без яшәячәкбез Алла боерса. Һәм инде үземнең иҗадымны милләткә багышланган җырларым белән мин һәрвакытта эшләячәкмен. Үземнең концертларымда мин һәрвакытта әйтәм, сөйлим, үзебезнең милләтебез, телебез, динебез турында һәрвакыт сүз кузгатам һәм инде эшләячәкмен Алла боерса. Гомеремнең ахырына кадәр үземнең милләтемә тугры калачакмын. Һәм инде әлеге хәзер сезнең игътибарга тирән эчтәлекле шигырьләр иҗат итүче Сафи Айрат Суфиянов сүзенә язылган Хәтер җырын җырлап китим әле. Менә монда музыка юк, ни кызганыч. Тавыш белән генә менә болай гына җырлап китәбез, шуңа күрә Айрат Суфиянов сүзенә язылган җыр Хәтер. Хәтерсез җан да юк, тел дә юк, дин дә юк, әхлак та өндәгән. Ник тик үткәнне онытсак, бүгенге адашкан көннәрдән. Күтәрел, күтәрел, эй хәтер, гасырлар катламын аралап, сулкылдап, сулкылдап йөрәктән ачыла янтылган яралар, яралар. Хәтерсез милләтнең хезмәткә йөз күтәргән. Яктыга халкымның атлавын, ялварып сорыйм мин күкләрдән. Күтәрел, күтәрел, эй хәтер, гасырлар катламын. катламын аралап, сулкылдап, сулкылдап йөрәктә ачыла йомылган яралар, яралар. Бөеклек, бөеклек яуланмый, калтырап, тезләнеп түбәндә. Бу җырым дөньяга яралды, канатым кояшка тигәндә. Күтәрел, күтәрел, эй хәтер, гасырлар катламын аралап, сулкылдап, сулкылдап йөрәктә ачыла йомылган яралар, яралар. Җәмәгать, Тойота кемнеке? Анда эвакуатор килгән. Тойота кемнеке? Карагыз. Тойота, кара Тойота кемнеке? Эвакуатор килгән. Хәтерсез җан да юк, тел дә юк, дин дә юк, әхлакка өндәгән. Ничек тик үткәнне онытсак, бүгенге адашкан көннәрдән күтәрел, күтәрел, эй хәтер, гасырлар катламын аралап, сулкылдап, сулкылдап йөрәктә ачыла йомылган яралар, яралар. Сулкылдап, сулкылдап йөрәккә ачыла йомылган яралар, яралар. Татар милләте, исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Яшәсен татар милләте! Рәхмәт! Җәмәгать, Дамир, сезгә сүз, Нәҗибә, әй, гафу итегез, Уфадан килгәннәр җәмәгать, сүз бирмичә булмый. Исемегез ничек? Фәния исемле Уфадан килгән кунагыбыз. Фикерегез бар, шулаймы? Ярый, рәхим итегез, 5 минут. 5 минут инде. Ярар, мин кыскартып кына сөйләрмен алай булгач. Менә Сәнгать Сафиуллинның сүзләреннән башлыйм. Берәр халык дәүләтчелеген югалта икән, беренче чиратта дәүләтчелекне тартып алучы түгел, җиңелүче үзе гаепле. Җиңелергә теләмәгән көчле, яшәү ихтыяры булган халыкны җиңеп булмый. Ни өчен дәүләтчелегебезне югалттык? Бүген дә бит шуның аркасында җиңеләбез. Тупланган бер көч булмаганга мәктәпләребезне югалттык, телебезне югалтып киләбез. Димәк, безнең теге вакыттагы, хәзер хәтта, чиребез үзара бүлгәләнү, хакимият, байлык өчен көрәшү аркасында югалткан дәүләтчелегебез шуңа китергән чир бүген дә дәвам итә. Хәтер көне ул тарихи сабак көне. Хәтер өчен көрәшергә кирәк. Үткәннәреңне хәтерләмәсәң, киләчәгеңне сүндерәсең, дип әйтеп калдырды безгә галим, танылган җәмәгать эшлеклесе, бөтен татар иҗтимагый үзәгенең беренче җитәкчесе, подполковник в отставке Рәсәй Федерациясе Дәүләт Думасының Татарстан Республикасы Дәүләт Советының элеккеге депутаты Сафиуллин Фәндәс Шакир улы. Кадерле милләттәшләр, хәзерге заман милләтебез өчен үтә хәвефле мәл. Русиядә федерализмны тулысынча юкка чыгару бара. Конституция канунын үтәмәү, исәпкә алмау Русиядә гомум әйләнешкә керде. Татар милләтен, Татар республикасын юкка чыгарып, гап-гади Русия өлкәсенә әйләндерү күздә тотыла. Референдум да ярдәм итмәячәк, чөнки гади халык бүген куркытылган, башын аска иеп эш эзли, гаиләсен чак-чак кына сөйрәп килә, балаларын аякка бастырырга тырыша, туган тел, милләт кайгысы калмаган сымак. Явыз Иванның Казанны камап алып, тар-мар итеп, Казанны яклаучы батырларның каннарын Елга-елга агызып, оҗмах бакчасы кебек булган Казан дәүләтен җимереп, татар халкын коллыкка төшерүенә инде 469 ел үтеп киткән. Шуннан бирле гасырлар буена Мәскәүдәге кара көчләр татарларны кысрыклый, изә, урыслашу белән маташты. Татар теленне. Телендә укытуга дәүләт казнасыннан сукыр бер тиен акча бүлмичә дә, мәчетләрне җимереп, халыкны көчләп чукындырырга тырышып та. Әмма бик күп еллар буена татар байлары үз исәпләренә булса да, гади халыкның мәчет, мәдрәсәләрдә татарча укытып, татар милләтен саклый алды. Совет чорында инде милләт татар авылларында гына сакланды. Бүгенге көндә дә Казан диварларында һаман көрәш тукталмаган. Бүген хәлләр авыррак та, татар балалар бакчаларының бөтенләй булмавы, авылларда татар мәктәпләренең юкка чыгуы, мәктәпләрдә укытуның урысчага күчерелүе, нигездә урыс телендә генә эшләүче телевидение, интернетның иң ерак авылларга да үтеп керүе, татар балаларының бәләкәйдән үк шул урыслык мохитендә яши башлавы, татарның урыслашуына, татар милләтенең юкка чыгуына алып бара. Кардәшләр! Башкортстанда ике миллионга якын татар яши. Яши дип әйтү артыграк та, чөнки Башкортстан казнасына төп акчаны түләүче татарның теле киселгән, дәүләт теле түгел, радио, телевидениесе, филармониясе, китап нәшрияты да юк. Шулай ук татар телендә балалар бакчалары да, татар мәктәпләре дә юк. Нинди гаделлек, гаделсезлек бу? Менә хәзер татарга яңа хәвеф яный. Җанисәп перепись татарны төрле исемле төркемнәргә бүлгәләү, аның санын киметеп күрсәтү күздә тотыла. Ә Башкортстан татларында бу хәвефкә татарны массовый рәвештә башкорт дип язу өстәлә. Моңа хәтле дә татар милләтенең саны нәкъ Башкортстанда йөзләрчә меңгә киметелеп килде. Мәсәлән, 2002 елда Башкортстанда перепись вакытында 300 мең татарлы йотылды. Күптән түгел инде административ көчкә таянып башкорт этномиссионерлары Башкортстанның күпләп яшәгән 22 районында башкорт ырулары яши, монда дип стелалар куйдылар. Сез татарлар түгел, ә башкортлар, диеп татарның, татар халкының үз аллылыгын юкка чыгаралар. Хәтта Балтач районында мишәрләр культура үзәге ачтылар, бар да менә шул җанисәпкә каратылган. Татарның кыйбласы булган Татарстанның бернинди дә таяныч булмавы бигрәк тә Башкортстанда хокуксыз яшәүче татарларның өметен өзә. Әйе, Татарстанның мөстәкыйльлеген, дәүләтчелеген, Татарстан Конституциясен яклаучы, Татарстан Президентының бердәнбер таянычы булган Бөтентатар иҗтимагый үзәген тар-мар итү бара. Иҗтимагый үзәкнең әгъзаларын эзәрлеклиләр, штрафлар түләтәләр, аның җитәкчесе булган Фәрит Зәкиевка уголовный эшләр ачып, суд юлларында йөртәләр. Әгәр дә татар халкы бердәм урамнарга чыгып дау күтәрелсә, мондый хәлгә төшмәс идек. Уян, татар! Телеңне, илеңне, үз алың, үз алыңны, мөстәкыйльлегеңне сакла! Рәхмәт! Рәхмәт! Менә шулай җәмәгать безгә Уфадан килеп ярдәм итәләр. Нәҗибә ханым монда микән? Нәҗибә ханым монда микән? Ага. Нәҗибә ханым, рәхим итегез. Хөрмәтле милләттәшләр! Мине әле генә провокатор дип атадылар. Ни өченме? Ни өчен без Мәскәүдән сиңа каршы сөйлик әле диеп, гариза язып, рөхсәт сорарга тиеш? Сез оялмыйсызмы шул хәлгә? Мәскәү безгә бервакытта да үзенә каршы сөяргә рөхсәт итмәде һәм итмәячәк. Ул безгә латиницага күчәргә дә рөхсәт итмәде, ул безне референдум үткәрсәк тә, референдумны да танымады, ул безгә Идел-Урал штаты оештырырга мөмкинлек бирмәде, инде ул безгә туган телебездә сөйләргә дә рөхсәт бирми. Инде безнең милли мәгариф системабыз да юкка чыкты. Без һаман саен Мәскәү ни әйтер дип аларның Мәскәүнең күзенә карап торабыз. Егетләр, ирләр, ирләр булыйк әле. Ир сүзенең тамыры ир, ирек сүзенең тамыры да ир. Ил язмышлы ирләр иңендә. Мин хәзер нәрсә сөйләсәм дә артык та, кәм дә булмас төсле тоела. Без, җәмәгать, Ирекне ирек мәйданында яуларга мөмкин, рөхсәтебез бар. Рөхсәт кирәкми безгә Мәскәүдән. Татарстан безнеке бит. Безнең үз җиребездә. Ә миңа Казанский ведомости газетасына килеп кергәннән соң, сез безгә кердегез, килдегез, диләр. Һәм мин сорыйм, ну бу әле кем кемгә килгәндер? Нишләп сез, егетләр, егетләр, нишләп сез шул ирек мәйданына барырга да куркасыз? Ник сез Ирек мәйданына барырга куркасыз? Ирек мәйданы бит ул Фәндәс абыйны озаткан чакта без, әлбәттә, Ирек мәйданына озатырга тиеш идек. Һәм яңадан без референдум, декларация, бәйсезлек турында декларацияне укып, кабат бер кабат расларга тиеш идек. Ә Фәндәс абыйны мәчет ишегалдыннан шәп кенә иттереп озаттылар да, шуның белән эше бетте. Безнең бәйрәм көне булса, бәйрәм сүз әйтергә ярамый, диләр. Мәчет булса, монда урыны түгел, диләр. Әмма ләкин безнең ирек турында сүз сөйләргә бөтен җиребездә дә ярый. Ә ни өчен утызынчы августта сайлауга килегез диеп зур майданнан Камал театрының сәхнәсеннән кычкырдылар? Ул политика түгелмени? Ул сәясәт түгелмени? Сәясәт. Менә күп сүз, юк сүз, әйме? Әмма ләкин мин сезгә әйтергә теләгән нәрсәм шул. 1552 нче елда ничек булган тактикасы, стратегиясе? Мәскәүнең бер нәрсәсе дә үзгәрмәде. Фәкать алымнары гына, формасы гына үзгәрә. Ничек иттереп татарны бетерергә курс алган, шул килеш ул аны бетереп бара. Мине теләсә кем дип атагыз, теләсә нинди провокатор дип атагыз, Әле энем шулай иттереп йөрде, энем шулай сөйләде, аны урынына куйдылар, диләр. Әйе, авыл зиратына алып кайтып күмеп куйдык. Инде килеп хәзер, әйдәгез Ирек мәйданына дигәч, бөтенебез дер калтырап тора. Нәрсәдән, кемнән куркасыз? Карагыз әле, без менә анда басып торабыз, күпме өлкән кешеләр. Яңадан бер елдан безнең кайсыбызның кайсысы булганын белгән эш юк. Без бит инде курку күлмәкләре тузган кешеләр. Без гомеребезнең ахырына җиткән чакта булса да, шушы киләчәк буынга үрнәк тә күрсәтә алмаслык, аксакаллар, ага-әбиләрнең киңәшләрен дә бирә алмаслык кешеләрмени? Мин бер генә әйбер әйтәм. Безнең бу ирек даулый торган урыныбыз бу түгел. Без һәрвакыт ирек мәйданында булырга тиеш. Һәм Мәскәүдән рөхсәт сорап түгел, ә үз белдегебез белән. Безгә рөхсәтне Мәскәү түгел, ә безнең президентыбыз бирергә тиеш. Безгә милли мәгариф системасын Мәскәү түгел, үзебезнең Татарстан бирергә тиеш, торгызырга тиеш. Телне сакларга түгел, ә туган телдә яшәргә кирәк. Һәм әле соң түгел, безнең ничек булган халыкара аралашу теле, татар теле. Ул үзенең статусына кайтарга тиеш. Куркаклар монда чыкмасын, килмәсен. Мине бүгенге көндә теләсә нәрсә эшләтсеннәр, мин үз сүземне әйтеп торачакмын. Мин кичә унөченче октябрьдә Мөдәррис Әгъләмнең туган көне иде. Аның белән мәңгелек белән сөйләшеп тордым. Бүген сезгә шуны җиткермәкче булам. Һәм ул менә нәрсә ди миңа. Аның тавышын тыңладым. Тыңладым озын төнне, кабереннән аваз салды. Бәгърем, сөйләмә инде, анда түгел, инде монда тынычлык юк җаннарга. Бүген дә бил бүгә, бүгә түрә, киләчәге янганда, дәшми генә акча саный, дәшми генә шомлана, уйсыз түгел ул түгелен, җаны сукыр, томана. Әйди алмагач милләтен, киләчәге юлына, бирәлмәгәч туган телен кызына һәм улына, ни, нинди юлбашчы булсыннар, ни нәрсә булдыралар, Казанны саткан чакта да гел шундый булган алар, инде биш гасырдан соң да иман иңмәгән икән, ул кешеләр нәфесләрен һаман җиңмәгән икән, тагы бер кабат Казанны әзер алар бирергә, тагы әзер армиясе Казан илгә керергә. Монда җирне тыңлап ятам. Хәтер ул җир катында, кемнәр өскә чыгармаска таптый татар атында, таптый Яңа бистәне дә, Кабанны, Иделне дә, каберләр күренмәсен дип, Иделләрнең төбендә. Тере түгел, үлеләрне ышандыра алмыйм, бәгырь, кол булырга ризамыни татар милләте хәзер? Үзем дә ышанмаганга. Калганнар да ышанмый. Мин кабердә чыга алмыйм. Түрәләр ник каушанмый? Фәрман белән хәтерне дә сүндермәкче булалар. Шул гамәлгә дә сүз әйтми саф түрәләр торалар. Лә илаһә иллаллаһы Мөхәммәд Рәсүлулла, кабердәшләр торганчы дим, татар түрәсе, уйла, син дә мәңгелек түгелсең, ә яшәү дәвам итә. Күпме бәхетсезләр бүген сезне каһәрләп китә. Уйлап кына чыгарылган сүз түгел, ләгънәт, каһәр, сөякләребез өстенә салыныр шәһәр, каһәр. Мин дә китеп барган булдым. Ә өмет калды анда, җан мәңгелек, анда өмет, кояш чыгачак таңда, исәчәк тарих җилләре, иләячәк иләге, киләчәккә беребезнең дә калмаячак кирәге, милләтен дә сакламаган нәфесле, сатлык җаннар! Сез тамукта янганда да чиркәүләр агар, таңнар. Рәхмәт игътибарыгызга, әмма ләкин халыкның шушы азлыгы, ир-атларның үзләре белән яңадан бер ир-ат алып килә алмаулары, оныкларын, улларын алып килә алмаулары, бу майданның гына да тулы булып тора алмавы мине шулкадәр кимсендерә. Без бу майданга түгел, Ирек майданына. Азатлык! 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 Фәнил сүз бул, бакыт, бакыт, кайта фәнил җәмәгать шигыре белән. Фәнил сүз бул. Монда микән ул? Әллә кая йөрисең, валлаһи, тиз бул. Монда 15 кеше тагын. Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр. Мин инде Нәҗип апаның сүзләрен дәвам итермен шигъри формада. Ирек мәйданында ирек бетте. Төп базары хәзер безнең мәйдан. Монда кемдер иске китап сата, кемдер түбән үз өстеннән салган. Хан заманын күргән әйберләрне үз күзләрем белән күрим дисәң, хөр ватаның халкы сәүдә иткән шул базарга юлың төшсен икән. Иң ирекле илнең иң ирекле халкы шунда алу, сату итә. Менә бүген иске туфлиемне сата алдым әле, яшим бит, ә? дип шатлана берәү чын күңелдән. Икенчесе бетле юрган сата. Кемгә нәрсә хаҗәт, юк бәядән иске сәгать, люстра, кунатакта кемдер тәңкә сата. Тәңкәләре калган, имеш, татар дәүләтеннән. Безнең мәйдан бет базары бүген, юкса без дә татар әүләденнән. Казан безнең үз җиребез, имеш. Ә мәйданга чыгып басыйм дисәң, хуҗалардан рөхсәт алу тиеш. Юкса хуҗа ул без. Һәм без исән. Без исән дип оран салыр өчен рөхсәт кирәк. Рөхсәт бирелмәсә, син хуҗага хезмәт күрсәтергә тиешлеләр әгәр киреләнсә, кирәк түгел сарыф итү көчең. Юкса сине хуҗа дип тормаслар, сатулашып базар мәйданында төртеп егарлар да аягыңнан. Өстерәрләр җәза мәйданына. Этләргә һәм татарларга монда керү ясак дигән элмә такта мәйдан капкасына эленмәгән. Ә чынлыкта бу язулар сафта йөри, алар акка кара белән язылмаган канун булып шулай. Тыелмаган хокукларыңнан да тыю юлын табу кемгә кулай? Сорау ачык. Ачык җавабы да. Хокуксызлар хокук даулый алмый ирек сорап, ирек мәйданында. Даулаучыга исә җәза яный. Азатлыгын җуйган кавем өчен бет базары исән. Әле ярый. Безнең мәйдан бет базары бүген. Рәхмәт! Рәхмәт! Җәмәгать, безгә кунакка килде Искәндәр Биктагиров. Анарга сүз бирәбез. Искәндәр әфәнде, бер 5 минут булса да вакытыгыз булса, рәхим итегез, сезне көтеп торабыз. Ага. Татарстанның халык артисты икән, бөтенне без беләбез, әмма ләкин кабат әйтү бер вакытта да артык булмас. Хөрмәт йөзеннән булды, рәхим итегез. Әрәмәләр арасында сайрый былбыл баласы. Туган җирем гөл арасы, үземлә авыл баласы. Туган җирем гөл арасы, үземлә авыл баласы. Хөрмәтле дуслар, кардәшләр, милләттәшләр, халык санын алганда татарның саны артырга тиеш. Дөнья буйлап татарның аралашуы бик көчле. Мин мәдәният министрлыгы аркылы төрле илләрдә булдым. Америкада да, Италиядә дә, Урта Азия республикаларын әйтик, Ерак Көнчыгыш, бөтен җирдән безнең, бөтен тарафларда безнең ТНВ каналларын карыйлар. Аның аркылы беләләр, аралашалар. Халык бик, бик тә игътибарын Казанга биреп яши. Шуңа күрә дә Алла бирса, бер дә куркмыйча, бер дә әллә нинди уйларга бирелмичә, мин үземчә бер шигырь иҗат иткән идем. Сагайма син, тирә-ягыңа карарма, әйтер сүзең туп-туры әйт, кире уйлардан зарланма. Әлбәттә, әйтерләр сиңа кара ничек татарлана. Шөкер, Аллаһы Тәгалә дан шөһрәт вә батырлыкны мулдан биргән татарларга. Амин, шулай булсын. Без зур милләт, без беркемгә дә начарлык эшләмибез. Без фәкать яхшылык белән, үзебезнең матур ягыбыз белән, дуслык белән, әле башка милләтләрне дә хуплап, алга барабыз һәм шулай итәчәкбез, Алла бирсә. Шулай булсын. Амин. Җәмәгать хәзер Зөфәр йөгереп килде. Бер генә нәрсә, безнең гомер буе Ташкентта яшәп татарлар. Әйтик, ничә без туган җир, туган телне җырламаган әле без. Шулаймы? Ну, бер генә сүз Гомерләрем үтте еракларда, йөрәк ничек ярсып типмәсен, читтә яшәп, читтә картаерга беркемгә дә насыйп итмәсен. Төзелешеп кышлар киткән чакта, Карый идем күккә каерылып. Кошларның да калмый бәхетлесе, Туган илләреннән аерылып. Туган илне кайтып бер күрсәм дә, Мин үкенмәс идем үлсәм дә. Баш очыма салып калдырырга Туфрагымны йөрттем кесәмдә. Хөрмәтле дуслар, без һәрберебездә дә каныбызда татар каны аккан вакытта хәтеребез булырга тиеш. Хәтерсез мал хөкеме булырга тиеш түгелбез. Без кануннарыбызны, үзебезне яклап яшәргә өйрәнергә тиешбез. Үз сәүдәбездән куркып яшәргә тиеш түгелбез. Без чын гражданин булган вакытта гына безнең белән санашачаклар. Һәм, әлбәттә, дуслык кирәк. Дуслык белән булмаса булмый. Һәрвакытта акыл белән, тәртип белән яшәргә тырышырга кирәк. Торсак та без төрле җирләрдә, без яшибез татар җирендә. Сөйләшәбез төрле телләрдә, ә җырлыйбыз, сөйлибез татар телендә. Үстергән дә безне чын дуслык, көч биргән дә безгә чын дуслык. Дуслык булса яшәр гомергә, матур тормыш төзик кешегә. Рәхмәт, бердәм булыйк! Бик зур рәхмәт. Мөдәррис, син беренче әйтәм дигән тиз бул, вакыт юк, җигер тизрәк. Ага. Әйдә. Җәмәгать, сугыш чоры баласы 90 га җитә, ни сүзгә килгән белмик әле, рәхим итегез. Туганнар, менә шундый хәл. Мин Үзбекстанда туылып үстем, биш бала, внуклар да анда туылып үстеләр. Инде Татарстанга килеп, Татарстан президенты туылгач, туылгач, мин өметләнеп Ташкентта яшим идем. Менә татар халкының киләчәге, татар теле рәхәтләнеп гел ача дип. Кызганычка каршы, минем хәзер 13 внук бар, 19 правнук. Шуларның өчәве генә татарча сөйләшә белә. Инде мин Татарстанда булып, татар булдым дип искә уйлаган уем дөрес булып чыкмады. Кем гаепле? Минем фикер шундый җитә. Кайсы миңа Үзбекстан яшәгәндә мине гаеплиләр. Мин өйрәтмәгән. Ә Татарстанда яшәгән кешеләр балаларыбызны өйрәтмичә, мәҗбүр итәләр рус булырга. Кем гаепле? Инде Әлбәттә, президент Татарстанны читтә торырга тиеш түгел, минем фикеремчә. И бу бөтен басымлык Мәскәүдән ничек каршыларга кирәк, анда телебезне сакларга кирәк. Бу турыда бөтен җирдә күтәрергә сүзне дә, көрәшергә, көрәшергә кирәк шул. Телне бирешергә хакыбыз юк. Инде Борис Савин дигән бер шигырен сөйлим. Чорлар аша Әрнеп үткәннәргә халкым тарихына карадым. Җил-давылдай язмыш йомычкадай җилтерәткән милләт корабын сез кайларда, татар угланлары, җан асрыйсыз кайсы илләрдә? Җан тартмаса, бәлки, кан тартадыр. Сөйләшәбез нинди телләрдә? Яр ташына кораб сугыла да, кигә кабат кире упкын диңгезгә. Полицейлар кебек бәйсез илен үз дәүләтен йөри уызлы. Сез кайларда, татар угланлары, кайсы кыйтга, кайсы җирләрдә? Җан тартмаса, бәлки, кан тартадыр. Әнкәй дисез, нинди телләрдә? Юлга карап адашмасын, акчарлаклар булып ялварам. Җил давылларда мая кабызыйбыз, очрашырга ерак ярлардан. Сез кайларда, татар угланлары, калдырабыз мирас кемнәргә? Кан тартма, җан тартмаса ди, кан тартадыр. Җыр җырлыйбыз, нинди телләрдә? Сөйләшәбез, нинди телләрдә? Әнкәй дибез, нинди телләрдә? Тел югалмасын, рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сезгә сүз ни булса. Нәрсә, машинаны алып кала алдыңмы? Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһның рәхмәте булсын. Шушындай суыкта шушындай карантин булганда да шунда килеп, үзебезнең бабаларыбызга дога кылырга дип һәм инде киләчәгебез турында уйлашып, сөйләшеп, Аллаһ рәхмәте булсын. Татар халык мәкальләре бар бит. Үлгәннәрнең кадерен бел, исәннәрнең кадерен бел дип. Шуңа күрә инде шундый Шул Шәриф хәзрәтләре, Акай батырлар, Морза батырлар, милләтебез өчен, динебез өчен шаһит киткәннәр, батыршалар, шулай ук шаһит киткәннәр, алар белән булганнарга барысына да дога кылырга кирәк. Мин дога кылам биш вакыт намаз саен. Һәм инде монда чыгышлар шундый булды, гыйбрәтле чыгышлар, Алла рәхмәте булсын. Менә теге өметсез шайтанына ди, өметебез өзмик. Аллага шөкер, татар бар, татар яши. Шулай да үзебезнең җитешмәгән әйберләрне белергә кирәк. Менә монда әйтә бит инде, гаиләдә кайда булсак та, без Татарстанда кайда булсак та татарча сөйләшик. Безнең Түбән Кама татар исемнәрендәге бабайлары бөтен җирдә татарча сөйләшәбез. И хәтта урыслар белән үк нитәбез, татарча өйрәтәбез. Шуңа күрә инде гаиләбездә, балаларыбыз, оныкларыбызда берәрсе урыс сүз әйтә микән, оныкларым синтанча, синманча дип әрлиман мин аларны. Но Аллага шөкер, минем оныкларым намазда хиҗап белән йөриләр, намаз укыйлар, татарча сөйләшәләр, Аллага шөкер. Но бер нәрсә, мин берүзем генә, ничек кенә булсам да, милләт булып саклана алмыйм берүзем генә. Шуңа күрә мин бердәмлеккә чакырам. Бердәм булыйк, бергә булыйк. Менә карагыз, Артыгызда менә 90 нчы елларда, 89 ларда суверенитет алганда кемнәр булган анда? Ирек майданында меңнәр, иллешәр, алтмышар, җитмешәр мең халык булгач, безнең Югары Советта бөтенесе татар түгел иде. Бер генә кеше воздержался. Суверенитетка кул күтәрделәр. Мин хәтерлим, Шәймиев чыкты сәгать алтыда утында нигә урамга, нишләргә белмичә. Халык алдына чыкты, Йөзе ап-ак әйләнде. Үзе халкыннан үзе курыкты. Вә хәзер менә шушыны аңласыннар алар. Чөнки бер байдагы бер миллиардер да исән калмый. Аның акчасы да китә бүтән еврейгә. Шуңа күрә менә бердәмлек кирәк. Менә быел шушы киләсе елда Болгар җыенына, Болгар җыенына миллионнарга миллионнарга кеше җыелырга тиешбез. Менә бергә булыйк, бердәм булыйк. Шул вакытта без исән булырбыз. Алла рәхмәте булсын. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу Тәгалә сыйныйк. Аллаһу Тәгалә безне бар итә, Аллаһу Тәгалә юк итә. Синең үзеннән торасы. Менә Аллаһу Тәгалә сыенсак, ялварсак, иншалла, динебез ислам безне саклап калачак. Шушыны аңлыйк. Җәмәгать, әле 12 минут вакыт бар. Кемдә кем әйтәсе сүзе бар икән, рәхим итегез, килегез, әйтегез үзегез сүзегезне. Менә бер берәр яшь егет килә. Ә, шулаймы? Әй, ә, әйтегез менә монда, ә, тема буенча. Рәхим итегез. Рәхмәт. Чаллы шәһәрендә килдек. 1920 1989 елда беренче Хәтер көне үткәргән көннән алып һәрвакыт катнашырга тырышам. Хәтер көненә бүген җыелган иптәшләргә, барлык милләттәшләребезгә рәхмәт. Минем Хәтер көнендә бавырсак бер сүз әйтәсем килә. Киләчәктә бу бөтен миллионлаган халыкны бу Тинчурин мәйданына гына җыеп булмас. Бәлкем шәһәрләрдә булган туристик экскурсия оешмаларына мөрәҗәгать итеп, шулар аркылы автобусларга тутырып, туп-турып Казан Кремленә барып, беркемнән дә рөхсәт сорамыйча шунда бөтен очрашып, Экскурсияләр үткәрү сылтавы белән инде киләчәктә бәлкем шушындый юл белән дә хәтер көннәрен гомерен озайтырбыз дип уйлыйм. Аннары бөтен дөнья халык таралып яшәгән татарлар бит бөтенебез монда җыела алмый инде. Бәлкем аны башка юлларын табарга кирәктер. Бөтен татар иҗтимагый үзәге ул татарларга мөрәҗәгать итеп һәр елны 15 октябрьнең сәгать 12-сендә Казан каласына йөзебезне юнәлтеп, әй, дәүләтебезне Яклап шаһит киткән бабаларыбыз, без сезне онытмадык. Без киләчәктә дә шушы дәүләтебезне төзергә, торгызырга ант итәбез дип, бөтен оныкларыбыз, балаларыбыз белән шушы Казан каласына йөзебезне юнәлтеп, шушындый бер минутлык тын хәтер минутларын үткәрә башласак, бөтен дөнья татарлары киләчәктә бу татар халкының үзенең аңын уятуга бер өлеш керткән булыр иде. Тагын бер сүзем бар. Менә 1917 елга хәтле үк Петр Столыпин ның әйткән сүзләре бар. Народ, не имеющий национальное самосознание, есть навоз, на котором прирастает другие народы дигән. Бу бит акыл иясе әйткән моны. Татарларны бүген бит шушы тирес урынына файдаланмакчы булалар. Татарлар исеменнән урыс халкын күтәрелмәкче була. Хәзер башкорт халкы да шулай татарлар хисабына күтәрелмәкче була. Без бит тирес көнлә калган халык түгел. Киләчәктә мондый үзебезнең милли аңыбызны уятырга тырышырга оныкларыбызны һәм балаларыбызны. Тагын бер генә сүзем бар. Безнең тарихны монголларга бирделәр. Имеш алар шундый Чыңгызның дәүләтен төзүче халык дип. Урта гасыр дәрәҗәсендә үз дәүләте, үз алфавиты, үз әдәби теле булмаган монголның Чыңгыз хан кебек төзегән дәүләтендә бернинди катнашканнардыр, ләкин төп халык бит татарлар. Чыңгыз хан әйтте, татарлар мәңгелек уллар диде. Бүген татар монгол дип безне күпме җәберләделәр. Әйе мин татар һәм мәңгелек ул. Татарлар бүгенге көндә коллык психологиясе белән тәрбияләнәләр. Дәүләт безне кол итә, мөселман дине дә безне мәңгелек кол ди. Гафу итсеннәр мөселман кардәшләрем. Без кол түгел, түгел. Без мәңгелек уллар, Аллаһы Тәңренең мәңгелек уллары. Рәхмәт. Кем дип әйтеп безне? Рус булмаган халыклар шуны белеп торыйк һәм онытмыйк. Бу дәүләттә безнең киләчәгебез юк. Дәүләт җитәкчеләре бездән маңкорт россиян ясау сәясәтен алып баралар. Безнең хәтеребезне һәм телебезне юкка чыгарырга телиләр. Һәм моны бик оста алып баралар. Болай барса, без тиздән юкка чыгабыз. Шуның өчен безгә ашыгыч рәвештә бөтен дөнья оешмаларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безне Кызыл китапка кертергә кирәк, чөнки без бу дәүләттә юкка чыгып барабыз. Кызыл китапка моны кертәләр үсемлекләрне, хайваннар, җәнлекләрне, хайваннарны. Шуңа күрә рус булмаган халыкларны да шул Кызыл китапка кертергә кирәк. Без монда бернәрсә эшли алмыйбыз. Дәүләт, дәүләткә каршы бара алмыйбыз. Бернинди дә бәйсезлек ала алмыйбыз. Безне үтереп бетерәләр, үтереп бетерәләр, бөтенебезне дә. Җәмәгать, энесе шайтан, энесе шайтан. Шуңа күрә яхшыга йөрик. Так, Галихан кая икән? Миндер әфәнде монда. Зөфәр, хәзер безгә башкарабыз бергә-бергә ашыкмыйча гына үзебезнең яраткан җырыбызны. Тукай, Тукаебызга багышланган җырыбыз. Галихан, кил инде, әллә кая югалма. Ага. Менә монда эскәмине басу аста гына чыгарсак та була, җәмәгать. Ага, башла. Эй, туган тел, эй, матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел. Бишектә сөйләгән. Аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. Аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. И туган тел һәрвакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлатылган шатлыгым, кайгым минем. Кечкенәдән аңлатылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам. Ярлыкагыз бирүчем һәм әткәм-әнкәмне Ходам. Ярлыкагыз бирүчем һәм әткәм-әнкәмне Ходам. Амин. Аллаһу Акбар. Җәмәгать, бик зур рәхмәт. Булсын да чарасы булмас. Ходай кушып, үз илебездә, үз җиребездә яшәгән вакытта, һәр вакытта да шундый мөмкинлекләр булыр дип ышанып калыйк. Бик зур рәхмәт. Вакыт бетте, җәмәгать. Дога читә, безнең вакыт бетә.